Dostlar selam. Bizning endi saylovlar davom etadi. Bugun o'zimizning avul җирлегендә saylovga chiqqan kishilar bilan azgina сөйләшеп intervyu olam. Шуңа күрә рәхим итеп карагыз. Исәнмесез, ничек Әйбәт кенә Аллага шөкер. Сайлауга килдегез инде. Әйе, семья белән. Ничек сезгә бүген сайлаулар, беренче көн сайлауның? Бик ошый, бик актив катнашалар, бик күңелле. Бәйрәм инде бәйрәм. Син беренче тапкыр. Менә бит, нәрсә бирделәр? Приглашение шакыру бирделәр, брелок бирделәр. Яши Аллага шөкер, әйбәт оештырганнар. Һәр сайлауда да катнашабыз, әлхәмдүлилләh шөкер. Менә Айрат беренче тапкыр тавыш бирдеңме син? Беренче тапкыр быел бирәм тавышны. Яра, котлыйм, беренче тапкырын избиратель булуң белән сине. Ничек карыйсыз менә сайлауларны 3 көн итеп куйганнарына? Бик әйбәт дип карыйм, аты бөтен кеше дә бер көнне генә килеп бетә алмый бит. Рәхәтләнеп иркенләп килә халык үз җае белән. Әйбәт. Уңайлымы? Уңайлы, еркен кайчан бу вакыт бар, шунда сайлап була. Кемгә тавыш бирдегез? Сыр булып калсын инде. Әйе. Яра, рәхмәт. Яра дисәм. Безнең илдә бер көчле лидер бар инде. Шуның өчен инде. Әйе. Айратын кем өчен? Шундый ук инде. Әйе. Шундый ук инде. Рәхмәт бик зур, яме? Рәхмәт, сау булыгыз. Ярый, сау булыгыз. Рәхмәт.